район боюнча енді комплексный развитие территория боюнча Куш ауылында біздің су ішләнә 25 миллионлық мында бит біздің бұл Москва программасы боюнча анда да біздің эшләп бітергә дип торабыз инде. Бу безнең Актанышны һәм Куш авылында безнең су шелтәре буенча безнең менә коммун сервис Актаныш оешмасы безнең заниматься итә бу вопрослар белән и иштәлекле итеп тагы бу вопросларга инде безнең коммун сервис Актаныш җәмгыяте директоры Римма Зия кызы Кустова тукталып үтәде бездә. Актанышта су проблемасы 57-нче кварталда бик авыр проблема. Бүгенге көнне халык саны артканлыкта газ кергәч бөтен кеше күчә башлады. Яңа йортларга полный ходын безнең хуҗалар килә. Су дефициты көннән-көн арта. Шуңа күрә инде булган скважиналар белән 57-гә без су биреп җиткерә алмыйбыз. Әле аңа табигать факторлары кушыла. Быел гына 2 тапкыр инде яшен саклый безнең приборлары. Шуңа күрә определенный авырлыклар бар. Инде менә бөтен өмет инде безнең Актанышның баш водозаборына кушылу. Бу монда инде бүгенге көнне эшләр бара безнең. 4 километр 250 метр трасса сузылды бүгенге көнне теплосервис җәмгыяте белән. Һәм дә инде шушы якны кушып җибәрсәк, күпмедер безнең проблема үзенең чишешен табыр дип ышанабыз. Инде әлеге программалар нигезендә әйтеп киттек Саныч, киләсе елга тагын Шәриптән 4 километрдан артык су шелтәре тартып, анда Шәриптә скважиналар казый алсак, анда яхшы су чыкса, 57-дә дә буяк Актанышның буягында да су белән проблемалар якын 5-10 елга чишелер дип ышанабыз.